Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Татарстан Яңа ғасыр телеканалында сез татарлар тапшыруының махсус шығарылышын қарайсыз. Әлеге шығарылышта ғадәттәгечә біз сезгә татарлар тапшыруында атна дәвамында урын алған иң қызықлы видео язмаларын тәкъдим итәрбез. Бөйек жиңүгә 73 йыл. Бу көннәрдә Бөйек Ватан сугышы һәм тыл ветераннары, сугыш чоры балалары белән очрашулар, мәктәпләрдә хәтер кичәләре уздырыла. Мәчетләрдә яу кырларында ятып калучыларның рухына дога кылына. Статистика буенча татарлар Бөйек Ватан сугышында катнашкан халыклар арасында сан ягыннан икенче урында тора. Батыр ул кызларыбызга мәңгелек дан. Күпме ғазаплар белән килгән жиңү бәйрәме. Билгеле инде безнең буын аны хәтерләмәй, әмма иң мөһиме ел саен хәтирәләрне яңартып тору кирәк. Хәзер без жиңү паркында. Бөек жиңү бәйрәме чәчәкләр салудан башланып китте. Блокада Ленинграда. Европа, Третий Украинский фронт, Венгрия, Австрия, Словакия. Где победу встретили? В Словакии, около Прадень. Желаете? О, голубое небо. Ну, вот сегодня с радостью, видите. И что обидно, однополчан-то моих, однополчан-то у меня, я один вот солдат, видите, а однополчан-то моих нет, видите. Yüzündə tanışlıq, Allah bilsin, sağlıq bilsin. Rabbim, barında yaxşılıqlarını qına bilsin. Tınış yatsınlar, ya Rabbim, xidayım, bizim dığalaralara barıb gitsin, ya Rabbim, xidayım. Sağışlı beyrəm, bir sağışlı beyrəm bu. Üzlərimizdə ye. Mən yürək düzmədi. İçini yavalarda, ülgənlər içində. Сәннек саулы күпләр күп үзләребез тыныч, аяз булсын һәр вакыт. Әйтегез әле рәхим итеп, менә кемнең портретын тотып чыктыгыз бүген һәм сезнең өчен нинди бәйрәм бу? Сәмәсез. Бу безнең өчен бик зур бәйрәм, чөнки безнең бабай армиягә киткәч, Украинада служить итә дигән. Уже кайтыр вакыты җиткәч, сугыш башлана. Сугыш башлангач, ул Украинада бик яралана. Госпиталь Галеге, госпиталь Дансон, китет тоған сұғышға, тіріліп немецлер пленға олалар даған, олып кетелер Германияға, ол шында лагерда була, бабай. Асабажда кеткешінді біздікілер Берлинна оны жіберелер үйе. Икі тапқыр лагер Галеге ол Германияда болған шағында. Міне бұл тарихны сізге кім сүйледі, қоян білесіз? Бұл тарихны білебіз бабушкадан. Бабушка деп айтып мендің ені, біздің бабайының қатыны, менің әтиімнің бұл әтісі и әнісі бола. Алар бірге танышалар, соғыштан соң бірге қойталар, и аларның жиді балалары бола. Мен әжетінші бала енді менің как раз папа, менің әтиім. Я никогда бабая, прабабая не видела, но я о нем помню и знаю. И горжусь. Олға даған шулай тыныш тұрмышта ешерге ясын елі бірсі. Бәйрәм білен, рәхмет сізге. Биек икән талығызла, қоя икән талығыз. Біз кетебіз туғандарым, бәхилләшіп қалығыз. Біз кетебіз туғандарым, бәхилләшіп қалығыз. Ишке чырып алый галемне, бізім бабайлар, әтилер, неше кетіп, суғышқа кеткенде, мене шушын жырлағандар.
Шуңа күрә герман кие деп атала бу җир. Бөтен кешегә исәнлек, саулык, иминлек теләп, исәнлек исәп бергә яшәп торга амин булсын. Желаю всем крепкого здоровья, успехов в жизни, в учебе и, главное, заниматься воспитанием подрастающего поколения, духе патриотизма, любви к нашей Родине. 73 ел элек шышылай тіріп, біздің батырларыбыз жиңу яулап қайтқан. Белгілейінді соғышлы бейрем, әмі біз оны хәр вақыт хәтірді сақларға тиеш. Жиңу бейрем, сау сәләмен, қойдырғыз біз әйлі. Сәяхәтләребез дәвам итә. Татарлар тапшыруы самоварлы перәннекле Тулы өлкәсендә булып кайтты. Биредә 12 мең татар яши. Алар күпләп Новомосковск шәһәрендә төпләнгән. Без берничә бистәдә булып алар белән очраштык, аралаштык. Бирегә татарлар кайчан һәм ничек килеп урнашкан, һәм бүген ничек яшиләр, гореф-гадәтләрен саклыйлармы? Сүз Ләйсән Вафинага. Тулы өлкәсе безне шау чәчәкле табигате, шымырт, ләлә, яшел яфракларның язгы хуш исләре белән каршы алды. Рәсми мәгълүматлар буенча Тулы өлкәсендә 12 мең татар исәпләнә. Алар төрле бистәләр һәм шәһәрләрдә күпләп яши. Новомосковск, Киреевск, Узловой, Щекино һәм башкалар. Тулы шәһәрендә исә татарлар бик аз. Шуңа да татар милли мәдәни автономиясе нәкъ менә биредә, Новомосковск шәһәрендә эшләп килә. Новомосковск шәһәренә 1930 елда нигез салынган. Яшеллеккә күмелгән кечкенә генә шәһәр, Тулы өлкәсенең сәнәгать һәм икътисади үзәге. Истәлекле матур урыннары күп Новомосковск шәһәренең, шуларның берсе Дон елгасының Шишмә башы. Әлеге зур елга нәкъ менә шушы урыннан башланып китә икән. Милләттәшләребез бирегә ничек килеп төпләнгән соң? Регионга татарлар килделәр в основном 30-е годы прошлого столетия. Мында ашылды Подмосковный угольный бассейн да шахталар. А каменный уголь, хоть он и бурый, этэлер, ул вот бу жерде. Новомосковск, Венёв, Узловая, Донской, Кимовск, Грицовский вот этот поселок. Эзгене Тулы жағындан да бар Киреевск. Вот шул шәһәрдә бик күп шахта ачтылар. А безнең татарлар бит шахта. Шахта Донбасска. Вот. Ну, монда килделәр. Татарларның күп өлеше шахтага килсә, икенче өлеше бирдә урнашкан СССРның иң зур хим комбинатларының берсенә эшкә килә. Репрессиягә эләккән милләттәшләребез дә Тулы өлкәсендә төпләнеп калган. Бөек Ватан сугышында һәлак булган солдатлар арасында да татарлар шактый була. Аларның фамилияләре Дон бакчасындагы һәйкәлләрдә уелып куелган. Без Чувашияда Шагыртан авылын беләсезме? Хабанчыны телевизор сөйлисез. Шул Шагыртаннан Батыровск район Таттимеши дигән авылда Чувашияда тудым. Монда ничек килеп урнаштыгыз? Монда инде килеп урнаштым, ничек инде армияда сурет кәсен бит. Кай бәрәләр шунда барасын, шулай итеп, Новомосковска килеп урнаштым. Монда без туганнар шулай бергәрәк җыелмак кирәбез, шулай квартиралар бергәрәк алабыз. Шулай итеп яшибез. Үзебез пенсиядә. Диебез шәһәребез матур. Минем әтим монда килгәннәр 35-нче елга. Монда шахталар иде. От шахтага көрәшеп, монда без туганны, мин туганны. Монда бар да, почти авылдашлар. Бар да Дрожановский район в основном, мен абый гына үзгән район. Да, анар Чувашидан, ә без Дрожановский районда барбыз. Рахип тор. Юк, мен юк. У меня Рахип тор. Казан. Казан. Аталарым Казаннан килгән. Ә без шул монда барбыз да. Практически шул бу шахтада монда. Көбісі әдер Дрожановский районы шахтерлар барды.
Милләттәшләребезнең үз зираты, үз мәхәлләсе бар. Мөхтәрият гөрләп эшли. Татарлар милли ризыкларны бик яратып пешерәләр. Яңа гасыр каналы аша балаларын да татар җырлары, сәнгатебез белән таныштыралар. Кыскасы, Тул өлкәсендә гөрләп яшәүче милләттәшләребезгә чын күңелдән сыкландык. Алдагы тапшыларыбызда аларның тормышы, яшәеше белән таныштыруыбызны дәвам итәрбез. Лейсин Вафина, татарлар, Новомосковск шәһәре, Тула өлкәсе. Безнең иҗат төркемебез Мариэл республикасының Йошкар-Ола шәһәрендә булып кайтты. Татар мәдәнияты үзәгендә Шык тамчысы китабының тәкъдим итү кичәсе узды. Әлеге китап Мариэл татарларының күптәннән көтеп алынган республика күләмендәге беренче шигырьләр җыентыгы. Төзүчеләре Фирзия Сабирҗанова һәм Рәйхана Гаязова. Киләсе видеоязмада әлеге китап битләрен оқтарып алырбыз һәм Татарстаннан читтә яшәүче җирле шагыйрьләр, язучылар иҗаты белән таныштырабыз. Ниһайәт, безнең фикерләр бүген чыга дөньяга. Эшне алып баручыларга чиксез рәхмәт аларга. Тәнкыйт ялваруларын укып, берәү утырса акылга, Сизия белән Рәйханәгә җәннәт ишеге ачыла. Мариэл республикасында яшәп иҗат итүче шагыйрә Сәмәүи апасы Фиулина бүгенге чарага карата үз хис тойгыларын әнә шулай шигырь юлларына салып сөйләп бирде. Шык тамчысы китабында аның иҗат җимешләрендә күрергә мөмкин. Татар халкы аның киләчәге турында борчылып иҗат итә ул. Китапларның әһәмиәте халыкка үзебезнең телебезне, гореф-гадәтләребезне саклауда. Тәртипкә өйрәтү күбесенчә инанда. 550 битле китапка республикада яшәүче 100гә якын җирле татар һәм рус шагыйрь язучыларының әсәрләре тупланган. Монда Мари елда туып, шушында яшәгән татарларның чәчмә әсәрләре, шигъри әсәрләре керде. Аннан соң менә без элемтәне өзмибез. Чит төбәкләрдә яшәгән татарлар белән аларның әсәрләре керде. Башка регионнарда яшәгәннәр, хәтта чит илләрдә яшәгәннәрнеке керде. Шык тамчысы Фирзия Сабирҗанова һәм Рәйхана Гаязованың уртак җимеше. Басма 4 ел дәвамында әзерләнгән. Фирзия ханым эчтәлеге өчен җаваплы, Рәйхана Гаязова китапны техник һәм бизәлеш яктан эшләгән. Ничек дип әйтим? Бер яктан авыр, ә икенче яктан, если теләк, эш, үзебезнең эш икән, авыр түгел. Шунысы куанычлы, әлеге китапта тарихи яктан да, әдәби яктан да шактый уңышлы әсәрләр тупланган. Аларны укып чыкканнан соң, Мариэлда гомер итүче татарларының тарихы да, яшәеше дә, гореф-гадәтләре дә күз алдына килеп баса. Безнең татарлар үзләренең тарихы белән дә, теле белән дә, милләте буенда орланырга бик ярата. Шуңа күрә менә бу китап чыгу, бу бик күңелле нәрсә дип табам мин. Укып әле кыска гына карап чыккан ием, анда безнең бик белгән кешеләр күп, безнең республикада шундый яхшы язучылар да, абруйлы кешеләр дә, акыллы кешеләр дә бик күп. Мариэл яклары татар шәхесләренә бай, исемләре әдәбият тарихында мәгълүм булган Гайнан Кырмаш, төбәкнең күренекле дин галиме Хафизетдин бине Насретдинның оныклары белән бер рәттән әле яңа гына каләм тибрәтә башлаган яшьләрнең әсәрләре дә уртак басмада урын алган. Минем шигырьләремне менә шушы Шык тамчысы дигән китапка чыгардылар. Анда барчылык шигырьләре түгел инде. Булса да һәр беребезнең, һәр бер Мари республикасында язучыларның шигырьләрен, җырларын анда чыгарганнар. Мин бик шат моңа, бик тә рәхмәтле, мен чәчәкләр алып килдем. Китапка кергәнлеген беләм, мин бик горурланам, бик зур әһәмиятле, бик зур китап инде бу. Моны җыя алган шушының республика буенча шушылай туплаган җыючыларга, оештыручыларга мин бик зур рәхмәтле. Бу китап яшьләргә дә кирәкле. Әле безнең республикада моның кадәр зур тупланган матур китап әле юк иде. Безнең балаларыбыз, балаларыбызның оныкларыбыз укый ишаны. Киләчәк буыннарыбыз укый, әлхәмдүлиллә. Мин шуңа сөенәм.
Әлігі жиынтықмы шығарға ердем көрсеткен фидақар кішілер хайран. Мариел Республикасының тотар мәдәниеті үзәгі де шундайлардан. Оларының милләт үшін башқарған ішләрі байтақ. Ән іштәлігі бік зор деп әйтігі керектір. Бәлкі көп шығырақ табиғат түрінде, тотар тілі бойынша әйтілген енді. И менімше бұл китап мені мәктепті кәк пособие шекілі қолланып бұла бұл китаплен. Енді бұл китап ары енді студентларға да рефератларма, диссертацияларда язып бұла. Тотар мәдәниеті үзәгінде зур бейрем белгілі, біз де бұшқул білен келмедік. Бүтін дүнияға сибіліп, кешәуші милеттәшлеріңізге Кукмары сәуде маркасының ең яхшы ішленмелерін бөлек ету көркем бір традицияға өрілді. Міне бүгін де мәрмәр деп аталған линиясынан 3 литрлы ит қыздыра тұрған табаны біз Мариел Республикасында яшәуші тотар шағиресі, ең үлкен тотар шағиресі Сәмәуя Пасафиуллинаға бөлек етебіз. Рәхім етіп алыңыз. Рәхмет яусын тілекләрегізге. Шық тамшысы китабы Мариел Республикасында һәм оннан читтә яшәүче милләттәшләребез өчен тагын бер горурлык тамчысы булыр. Роза Дятулина, татарлар, Йошкар-Ола шәһәре, Мариел Республикасы. Хәзер Чуашстанның Урмай авылына барып кайтырбыз. Әлеге салада 3000-нән артык милләттәшебез гомер кичерә. Урмайның һәр кешесе хакында аерым тукталып сөйләрлек, уңган, тырыш, талантлы милләттәшләребез гомер кичерә бирде. Ә бүген сөзебез Гөлшат һәм Илдус Шәйдуллиннар ғаиләсе хақында. Гүлия Садыйкова оларда қунақта болып қайтты. Чуашстанның Урмай ауылында біз әлігі сала халқы бәхітіне шеттен ізләмей, өз туған туфрағында, өз жерінде башқаларға үрнек болырда етіп, ғымыр кешірә. Урам бойынша еребіз. Матур, затлы ертлардан көзлер қамаша. Урмайлыларның қулары алтын, рухлары, күңілләрі бай. Әбіз бүгін міне шушы ертта тұқталырбыз. Гүлшат һәм Илдус Шәйдуллиннарның матур жырлы ғаиләсе бу. Урмайда алар күпләргә үрнәк. Жырлап яшиләр ди алар хакында авыл халкы. Безнең нәкъ менә Шәйдуллиннарда тукталуыбыз да юкка гына түгел. Илдус әфәндене инде шактыдан белеп, иҗаты белән танышып киләбез. Күп кенә конкурс фестивальләр лауреаты, дипломанты, гармон тальянда да сыздыра, моңлы итеп жырлый да. Бу инде кичкенәдән килә ди ул. Мәктәптә укыганда инде безнең клубта балалар коллектива жидларында біздің. Сәнгәт мәктәбінде шунда фольклор бөлігі ашылды. Шунда ере башладым. Анларсың енді мишәр ансамбліна. Енді мәктәпні тәмамлағанда енді біздің әлі бит Урмай мыңы деген шундай фестиваль узды. Қазаннан енді жүрега шундай біздің Рахиля Хайдарын, Мефтахов деген бейік жершебіз бар еді. Орынжы мақта болсын, мәрхума. Ол көріп алып, инде мені Қазанға оқырға шақырды инде. Әлбетте талант әти әнидән дә килә. Илдус Шәйдуллиннің әтисе ауылда яхшы жыршы була. Әнисе Гүлсирә ханым да бик мұңлы тауышлы. Уйын құралларында үз итә. Иң яратқаннарым тальян белән гармонды Илдус Шәйдуллин. Қазанда мәдәниет һәм сәнгат университетында жыр бүлегендә 5 ел оқығаннан соң ул ауылына Урмайға иләнеп кайта. Балалар сәнгат мәктәбендә укыта башлый. Бүген хор буенча дәресләр алып бара. Уен коралларында уйнарга өйрәтә. Томчы балалар фольклор ансамблен оештырып җибәрә. Алар белән чит төбәк илләрдә чыгыш ясап, зур уңышлар яулыйлар. Талантлар күп өзінің тіп мақсатымыз енді шушы өзіміздің балаларымызға, өзіміздің ауыл балаларына, өзіміздің республика балаларына
үзебиздин ғарып-ғадетлерибизни иретип, үзебиздин жырларыбызны, үзебиздин бийлерибизни ирету. Үзебиздин жырларыбызны жырлатканда, үзебиздин жырларыбызны бийткенде, мына концертларга алып беребиз, түрлі уже көп кинә төбәкләрдә булабыз десек тә була инде. Балаларда шундай үзебизлик, үзебиздин жыр деген шундай уяна инде, конечно, тиги. Күзләрендә чаткыжы күренә. Инде 15 йыл иҗатта укучыларымда да җырга моңга мәхәббәт тәрбияли алдым. Сәнгать юлын сайлаучылар бар ди ул. Укытудан тыш Илдус Шайдуллин көйләр дә яза. Якын тирә авыл өлкәләрдә татар тамадасы, милли рухта туйлар алып баручы буларак та аны бик яхшы беләләр. Мәрхүмәте әйтәйде инде. Эшләгез, эшләгез, эшләгән кеше беркачан да югалмый ул. Җырлап, җырып кенә гаилә кырып, гаиләне алып барып булмый. Маллар да карыйбыз, теге җәйләрен 25-әр, 30-ар қазда өстіребіз, тауқлар да татабыз, үгізлер да татабыз, үзебізге қышлық, итлікке суғымда татабызынды өстіребіз. Мен үшін әйтірге тілімді, әте білен әне бізді қаманда ішлерге, қаманда кішілікілі болырға. Жиде балалы ғойләдә тәрбиәләнеп үсә ул. Әле игезәк сыңары да бар. Туған негізімә қайтып, ғойлә құра алуын білән бик бәхетлі менде Илдус әфәнде. Әлеге ғойләнің тағын бір матур яғы бар. Алар әбиле. Әби болған йұртта, тәрбие дә, мүхит дә икенше. Урмай ауылында өстім. Урмай ауылына кейуге чықтым. 45 жыл жәшедік. Жиде лан таптық. Жидесе да олды. Шушында, Урмайда? Урмайда. Неше оныгыз бар? 16 оныгым бар. Сіз бик бай? Бик бай, бик бәхетлі кеше. 73 яшында әлі де жырлап бийіп ері Мишер ансамблінің солисты ол. Шит түбәклерді де болдым, жырсыз тұра алмайым. Улым ойны, өзім жырлым дей. Ғойля жылысын ғойля ұшағын сақлаушы ол әлбәттә хатын қыз. Шайдулиннар ғойләсінде хужабике Гүлшат ханым. Гүлшат ханым, мінә әлеге ғойләге қойшан келін болып түштігіз, өзегі шуша олдан мүсіліп кетігіз әлі. Мен бұл ғойләге 2007 елінің январында келдім. Енді қазір 11 ел болды келгеніме. Гүлша олдан, Тукай ауылынан. Бек достату ешіпіз, екі бала өстіребіз. Шәкәрге килгәндә Илдус та шәкәрне яратмый, мин үзем дә бик шәкәрне, бәлки кыз вакытта яратканмындыр инде. Хәзер авылда да бит инде рәхәт. Туып үскән җирдә генә бәхетле була кеше дигән сүзләр Шайдуллиннар гаиләсенә тулысынча туры килә. Гөлия Садыйкова, татарлар, Урмай авылы, Чуашстан. Бүгенге сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.